Сезнең алдыгызда Керәшен татарлары костюмы. Әлбәттә, алар аерылып торалар безнең Казан татарларының костюмыннан. Әлбәттә, менә русча кокошник дибез инде, әзрәк башка кия торган кокошник аларның аерылып тора. Бездә калфак, яулык, монда бик аерылып тора. Әлбәттә, тар костюмнан алынган хәситә, менә бу хәситәләр аларның итәккә хәтле бара. Әлбәттә, шакмаклы күлмәкләр, инде төс буенча бик затлы, ялтырап торган төсләр бара костюмда. Бу костюм үзенчә аерылып тора, димәк ки, Алар Керәшен татарлары. шуңа күрә менә аларның костюмлары да бик аерылып тора. Инде хәзер без сезгә бию хәрәкәтләрен күрсәтәбез. Керәшен татарлары бию фрагменты. Керәшеннәр биюнең хәрәкәтләре урыс биюенә ошаган. Бу биюнең үзенчәлеге шунда, монда бер-береңне тыю, уен һәм әлбәттә инде егетләрнең һәм кызларның вак тыпырдап сугып биюе. Бу Керәшен татарларында хас аермалылык. Рәхмәт балалар.